Кичкене шок, авылымның клубы безнең үй каршында. Күрше авылдан клуб мөдире булып безгә Осия апа белән Раиф абый килде. Алар инде клубта төрле түгәрәкләр оештыра башладылар. Без инде балалар шушылай әкренләп клубка тартыла башладык. Концерт программалары әзерлиләр. Төрле биюләр, җырлар әзерлибез. Әле дә хәтеремдә Молдаван биюләре бийбез үзебезчә. Ул вакытта костюмнар юк, костюмнарны үзебез ясыйбыз. Яҗитләр алып инде үзебез ортка тосмалар тагып, менә шулай Молдаван биюләре бийбез. Шул вакыт Раиф абый миңа әйтә: "Илвира, синең тавышың бар, әйдә син җырла әле", ди. Концерт программасы оешты. Ул вакытта инде коп калдында утырулар була торган иде. Без инде шушы кичкене балалар концерт программасы белән алар каршында үзебезчә чыгыш ясыйбыз. Мәктәпне тәмамлар вакыт җитте. Ул вакытта инде клуб мөдире безнең Нурсия апа. Мин инде кая барырга микән Нурсия апа дим. Ул миңа шунда: "Илвир, бар әле син культура Олабуга культура училищесына", дип, менә шул мине турылап шунда җибәрде. Анда инде режиссура бүлегенә кирип тәмамлагач, без инде Илмира Гараева белән бергә укыдык. Һәм инде аның белән шушы Минзәлә шәһәренә кайттык. Илмира инде ул туп-туры театрда эшлим дип кайтты. Мин инде аның белән әле иптәшкә генә кайткан идем. Шул вакытта безне икебезне дә Роберт абый чакырып алды да: "Син кая барасың эшкә", ди. Мин әйтәм: "Белмим әле, может, бәлки берәр клубкадыр", дим. "Нишләп йөрисең клубта? Әйдә безгә театрга", диде. Менә шул көннән без инде Илмир белән икебез театрда эшли башладык. Театрдагы беренче ролем Фәнис Яруллинның "Мәхәббәт яңгыры" исемле әсәрендә солист роле булды. Яшь вакыт куркыта. Әмма дә ләкин мин шундый хәтле көчле, тәҗрибәле артистлар бригадасына туры килдем. Булар инде Мәүҗид абый Фаттахов, Гөлшәһидә апа Салахова, Тахир абый Халиуллин, Хафиз Хамматуллин, Илдар Әхмәтханов. Мин инде каушап калсам да, алар мине шул хәтле җылы итеп кабул иттеләр. Һәм алар мине менә шушы театр дөньясына алып кирип киттеләр.